Марс Медиа компаниясе тәкъдим итә. Алмаз Холдинг Россия компаниясе Кострома, Красносельский, Орел Зарькан заводларының иң зур акционеры. Алмаз Холдинг компаниясе Россиядә 1993 елдан бирле эшләп, әйдәп баручы күп тармаклы ювелир компанияләренең берсенә әверелде. Аңа бизәнү әйберләрен ясау тармагы, 70ләп шәһәр регионда күпләп һәм ваклап сату, ломбардлар челтәре керә. Ассортиментның һәр даим яңарып торуы, сатып алучыларның һәр төрле зауыгын канәгатьләндереп, заманча дизайн, онытылмаслык яңалык төсмер өсти. Уникаль әйберләр ясап безнең мастерлар классикадан башлап авангардка кадәр төрле юнәлешләрдә эшлиләр. Безнең бизәнү әйберләре Россия күләм һәм халыкара күргәзмәләрдә куела һәм югары бәягә лаек була. Сезгә кыйммәтле ташлар кушып эшләнгән эксклюзив модельләр тәкъдим ителә. Шулай ук зур теләк белән индивидуаль заказлар да кабул ителә. Киң ассортимент теләсә нинди зауыкка туры килерлек. Алмаз Холдинг гүзәллек дөньясына безнең белән. Пластиктан эшләнгән әйберләрнең комфорт һәм ышанычлылыгымы, әллә натураль агачның күңел җылысымы? Кайсын сайларга? Без сезгә дөрес вариант тәкъдим итәбез. Фабрика окон җитештерү фирмасы Татарстанның агач эшкәртү базарында лидер. Диңе булмаган чит ил җиһазлары ярдәмендә әзерләү һәм эшләп чыгару базасына, шулай ук үзебезнең мастерларыбызның тәҗрибәсенә таянып, без сезгә натураль агачтан эшләнгән ярым фабрикатлар һәм әзер эшләнмәләр тәкъдим итәбез. Безнең продукция Европа технологиясе һәм Россия стандартларына нигезләнеп ясала. Продукциябезнең сыйфатын билгеләүче төп алшар чималны дөрес итеп киптерү. Фабрика окон фирмасы Германиядә эшләнгән 200 кубометр чимал тиешле, заманча киптерү камералары белән җиһазландырылган. Продукцияне коррозиягә каршы һәм финиш эшкәртү уздырганда дөньяның әйдәп баручы фирмаларының грунт, лак һәм буяулары кулланыла. Фабрика окон сыйфат гаранты һәм ышанычлы партнер. Безнең тарих. Безнең мәдәният. Хәзер онлайн. Günler sana
Кучакларга үзем сулар сибәм, үзем җылысына тартылам, тартылам. Яныган кучакларга үзем сулар сибәм, үзем җылысына тартылам. Килемә, килемә диеп, йөрәгемә бәйлим, сүндем, сүндем диеп, кабынам, кабынам. Бармыйм, бармыйм диеп, сиңа таба чабам, сагынмыймын диеп, сагынам, сагынам. Бармыйм, бармыйм диеп, сиңа таба чабам, сагынмыймын диеп, сагынам. Бармыйм, бармыйм диеп, сиңа таба чабам, сагынмыймын диеп, сагынам, сагынам. Бармыйм, бармыйм диеп, сиңа таба чабам, сагынмыймын диеп, сагынам. Күрә алмыйм диеп яратам, күрә алмыйм диеп яратам. Зур рәхмәт, дуслар. Исәнмесез, дуслар? Җан дусларым, бүген миңа кунакка килгәннәр. Саумысыз? Инде менә безнең быелгы концерт программабыз яз айына туры килде. Шуңа күрә безнең яз айына туры килгәнгә күрәме, бик күп җырларыбыз мәхәббәт турында булыр. Инде мәхәббәт турында җырланасы җырлар алдыннан без сезгә шуны да әйтәсебез килә. Җир йөзендә ата да, ана да бер генә, кояш та бер генә, күк тә бер генә. Менә шуның турында җырыбыз. Марат Мухин көе, Фәнис Яруллин сүзләре. Гомерләр бер генә. Birden bir süyüne
Бәріне атабыз, анабыз. Біз барған юллардан тұтынып құлларға, тәгәри мәхәббәт алмабыз. Ушақлар дүрләсін тұрмашлар, бүрләсін yüzләрдә, елмаю сүнмәсен. Онытмыйк язларда ағашлар, утырсақ күзләрен, җимешләр бирәсен. Күзләрен, җимешләр бирәсен. Рәхмәт. Зур рәхмәт. Зур рәхмәт. Яз вакыты, иптәшләр, яз вакытында чәчәкләр алу икеләтә рәхәт. Икеләтә рәхәт. Бүген безнең бәйрәм. Сезнең белән безнең бәйрәм бүген. Мәхәббәт булгач инде ул мәхәббәт, шулай бит. Менә Гөлшат Зайнашева да яшь чагында күрәсең бик мәхәббәтле булган. Ахрысы. Аның күптән язылган шигыренә без җыр иҗат иттек. Зөлфия Әхәтова музыкасы, Гөлшат Зайнашева сүзләре. Мәхәббәт ул мәңге шулай булган ди. Бәхетсез булыр идем иркәм, якты татлы һәм газаплы сөю белән гомрем буе сине сөйдем иркәм. Якты татлы һәм газаплы мәхәббәт ул мәңге шулай булган. Адаштыра саташтыра мәхәббәт ул серле кара урман. Җир читенә китеп котылмакчы булдым сине ятларга, биргәч кулларыңны адаштырдым башыны ялгызлыктан әренеп саташтырдым йөргән юлларымны. Якты татлы һәм газаплы мәхәббәт ул мәңге шулай булган. Адаштыра кайчак саташтыра мәхәббәт ул серле кара урман. Жанны жылытмаган, онытырга бик бик тырышсаң да беләм синең күңелең мине онытмаган.
Яқты татылы һәм газаплы мәхәббәт мәңге шулай булган адаштыра кайчак саташтыра мәхәббәт серле кара урман Яқты татылы һәм газаплы мәхәббәт мәңге шулай булган адаштыра кайчак саташтыра мәхәббәт серле кара урман адаштыра кайчак саташтыра мәхәббәт серле кара урман мәхәббәт серле кара урман Зур рәхмәт, дуслар. Инде егетләр белән таныштырыйм әле. Нияз Валиев гитара, Лилия Гибадуллина скрипка һәм җырчыбыз. Инде Марат Мухин күп кенә җырларыбызның авторы һәм инде ул безнең аранжировщик егетебездә. Марат Мухин. Очрашырга чакыр мине, көтә таң аттыр. Мин килмәм бәлки яныңа, ә сине барыдыр чакыр. Ачулан миңа үпкәләр, тынгылык бирмәм бердә. Тик ышандыр гына мине, сөю барлыкка җирдә. Ачулан миңа үпкәләр,
Фәнис Яруллин белән без бик күптәннән инде иҗатташ дуслар. Менә Фәнис абый белән без икәүләшеп утырдык та бер көнне «Икебез яккан учак» дигән җыр иҗат итәргә әйтәм Фәнис абый. Үземнең тормыш иптәшемә багышлап җырлыйм бу җырымны. «Икебез яккан учаклар» көен үзем яздым. Yansın işini gürülep Benim süyügüne jitmey Senin de süyü girep Yaşarışın sıkılanıdırıp Dünyada jırlap gürülep Benim jırım gına jitmey Senin de jırına girep Yaşarışın sıkılanıdırıp Dünyada jırlap gürülep Benim jırım gına jitmey Senin de jırına girep Tırmışыбыз барсын үшін Гел юғарыға үрілеп Benim yanılgına jitmey Senin de yanı kirek Yaşarışın sıkılanıdırıp Dünyada jırlap gürülep Benim jırım gına jitmey Senin de jırına kirek Yaşarışın sıkılanıdırıp Dünyada jırlap gürülep Benim jırım gına jitmey Senin de jırına kirek Durur üçün dünyabızını Her vakit jaylap köylep Benim buluguna jitmey Senin de bulu kirek Yaşarışın sıkılanıdırıp Dünyada jırlap gürülep Benim jırım gına jitmey Senin de jırına kirek Yaşarışın sıkılanıdırıp Dünyada jırlap gürülep Benim jırım gına jitmey Senin de jırına kirek Yaşarışın sıkılanıdırıp Dünyada jırlap gürülep Benim jırım gına jitmey Senin de jırına kirek Yaşarışın sıkılanıdırıp Dünyada jırlap gürülep Benim jırım gına jitmey Senin de jırına kirek Benim jırım gına jitmey Senin de jırına kirek Senin de jırına kirek Зур рәхмәт. Ой! Зур рәхмәт. Зур рәхмәт. Бик тә инде безне шатландыра. Бәләкәй генә балалар, кызлар, малайлар безнең концертыбызга йөриләр.
Каягына барсак та, без аларга бүләкләр алып киләбез. Шундый да менә күңелле балаларны концертларда күргәч, татар концертларына балаларны йөртегез. Зинһар өчен әйтәбез. Өйдә калдырып килмәгез сез аларны. Татар концертын тыңлап үссеннәр. Инде сүзне икенче яктан әйтим әле. Минем йөрәккәем яна да яна. Сезнеке яна микән? Гөлнара Тимерҗанова.
Әссәләму алейкум, мөхтәрәм милләттәш дусларыбыз, туганнарыбыз. Хәерле кич, дуслар, хәерле кич. Каршыласак, калсак, озатып, һәммәгезгә дуслар, хәерле кич, һәм бәхетләр теләп, һәр вакыт матурлыкны туймыйк яратып. Бүгенге безнең очрашуыбыз табигатьнең иң гүзәл бер мәле, язның бер матур көненә туры килде. Һәм менә шушы матур бер көндә бүген без сезгә беренче гөрләвекләр шавы, беренче кошлар сайравы, һәм инде әлбәттә беренче бөреләр белән бер рәттән дәртле, күңелле, сагышлы моңлы җырлар, биюләр, шаян мәзәкләр һәм әлбәттә иң мөһиме күтәренке кәеф вәгъдә итеп калабыз. Ул бүгенге безнең концертыбызны алып баручылар Олег, Фазылҗан, Йолдыз, Шакирова. Алмаз холдинг ювелир компаниясы белән берлектә әзерләгән безнең бүгенге концерт программабызның төп девизы ул гүзәллек дөньясына безнең белән. Вәгъдә булгач, вәгъдә инде, Олег, шулай бит. Вәгъдәләрне бирдек, аларны үтәргә кирәк. Һәм сүзне синнән башлыйбыз. Рәхим итеп, Олег, Фазылҗан. Менә шулай. 2-3 авыз сүз белән алдый да кирип китә. Ә син каласың монда бер жалгызың. Төтенне җибәрәбез инде шулай бит сезгә. Менә шушындый олы яшьтәге апалар, абыйлар безнең концертыбызны жаратып килгәннәр икән, шулардан иң беренче башлап җибәрим әле сүземне. Менә әби булган 60-ларда име. Бабай 70 яшьтә. Көннәрдән бер көнне булар килгән шундый киңәшкә. Бар иде кыз җегет чаклар, сөешүләр һәр көнне. Очрашыйк әле тагын бер яшь чактагы шикелле. Җиткәч кичкә эңгер-меңгер йоклагач балачага, бабай җегет төшеп китә әрәмәлеккә таба. Менә йолдызлар кабына аннан күтәрелә ай, кәләпүшен кырын салып, кәләшен көтә бабай. Чак кына сызгырынгалап, таныш шишмә тирәли, әллә ничә әйләнсә дә юк, һаман килми әбей. Таң аткач өметен үзеп, бабай өенә кайтса, әби кәләш рәхәтләнеп түшәктә йоклап жата. Нигә килмәдең дип бабай уятка җибәркәйне. Елмая әбей, нишлим соң, әнием җибәрмәде. Күргәнле тамашачылар. Элеккеге заманда бит ул, элеккеге заманда нинди ничек матур булган. Ничек иттереп бер-берсенә матур иттереп, шигырьләп, җырлар белән тутырып, хатлар яза торган булганнар. Хәзер хат язышу бармы инде ул? Бөтен кешенең кесәсендә хат хәзер чыгара да, колакка куя да, люблю, здравствуй, до свидания и так далее. Менә аның сезнең заманда апа бар идеме менә мондый бер шигырь? Әллә уйнап, әллә көлүп, бабайлар әйткән элек. 100 тәңкә акчаң булганчы, 100 дустың булсын диеп. Әйтәләр име шулай дип. Ә хәзер нәрсә диләр? Нәрсә диләр хәзер? Акча кирәк. Без андый кумсыз түгел. Бик җиткән безгә бер дуста 10 мең акчасы булса. Менә шулай диләр шул. Менә миңа шул замандагы, элеккеге замандагы бер хатны укырга туры килде. Үзенең ирен Закир абзыйны сугышка, фронтка озатып җибәргәннән соң Бибибикә Бисагыйда Бану Сулугул Җамал исемле бер апа үзенең иренә фронтка, сугышка берсеннән берсе матур иттереп хатлар яудыра башлый. Хатларының берсенең ахырына шундый шигырьдә өстәп куя. Закир кайым, син анда одеял жабынасыңмы? Журган жабынасыңмы? Шул журганың асларында мине сагынасыңмы? Закир абыйдан да узак тормый хат килеп төшә.
Ey бибибикке бисәгидә бану сулу Гөлҗамал. Адиялы да юк монда, журганы да юк монда. Башышымда туплар шартлый, синең кайгың юк монда. Менә шул хәтле матур иттереп килеп утыргансыз име. Менә безнең авылда да бар шундый бик матур гаилә. Булар инде олы яшьтә безнең авыл керәшен авылы. Микулай дәдәй дип җиртәбез инде без аны. Инде бар аның хәзер Микулай дәдәйгә 93, инде Марҗи Түти дип әйтик инде Марҗи Түтигә 83. Менә шушылар матур гына икесе бүгенгесе көнгә хәтле исән сау яшәп яталар. Менә бер вакытны Микулай дәдә безгә ниндидер бер грип чиригенә тиепме шунда ничектер бик нык авырып Микулай дәдәй үлә икән дигән авылга бик тиз таралды хәбәр. Шуннан инде Микулай дәдәнең балалары кайтты, инде Микулай дәдә инде түшәк үстендә. Буларның пенсия акчасын яшереп җыйган акчасы Микулай дәдәй кулында. Нәрсә эшләргә Марҗи әби килә дә җанына. Эй Микулай кайнарга тыктың сук, әйт инде ичмасам, әйт инде. Микулай дәнең теле юк. Ну кулны күтәрә, шушылай иттерә, төшереп җибәрә, кулны тутыра, төшереп җибәрә. Малайлары әйбәтләп алып китеп, Микулай дәдәйне Казан бүлнисендә лежит итеп, инде исән сау кайтып икесе каршыгы белән өстәл каршында чәй ичеп утырган чагында Марҗи Түтинең беләсе килә бит. Марҗи, кара әле Микулай, теге вакытны син ул кулыңны күтәреп кайда дип төртеп күрсәтмәкчең ул акчаны, Но Марҗи, менә шушылай кулымны күтәрәм бит, малай күтәрәм, но менә өченчесен тыгарга хәл генә юк бит дип әйтте. Синең белән, бары синең белән, ишәр суым татлы, тәмле булган. Кысып тоткан шатлыкларым кулдан, бәхетем дә мөлдерәмә тулган. Көн кояшлы, төнем тулган айлы, син булганда, бары син булганда. Иркен урлар күңелемдә, уйный бүген уйный. Язлар ярып йөрәгемдә, кояш булып елмай. Язлар җиткәч, җәйдә килер, күктә калкыр булып. Аяз кояш көйдергәндә, яу син ләйсән булып. Бәхетем син, язым син, мәхәббәтем, назым син, бәхетем син, җәем син, күкрәгемдә җаным син.
Зур рәхмәт, дуслар. Инде Гөлнара җыр театрының бу елы нинди яңалыгы бар дисәгез, менә сез аны үзегез күреп торасыз. Бу ел безнең инде менә ярты елдан артыграк булды буга инде. Инде 1 еллыгын без аның киләчәктә билгеләп узарбыз. Инде ярты елдан артыграк бездә эшләп килә. Җырчыбыз, әйтергә кирәк, талантлы җырчыбыз Айрат Ильясов. Әйдәгез әле, Айрат Ильясовка уңышлар. Һәм инде яңа матур җырлар алып килсен безгә. Әйдә, сүзне сиңа бирә кил, Айрат. Мәхәббәт дулкын, җаным ут ялкын, үз язым якын, булса да салкын. Гомер азгына, сөю назгына, мин умырзая, бу син язгына. Гомер азгына, сөю назгына, мин умырзая, бу син язгына. Гомер азгына, сөю назгына, мин умырзая, бу син язгына. Сөю назгына, мин умырзая, бу син язгына. Гомер азгына, сөю назгына, мин умырзая, бу син язгына, бу син язгына. Айрат Ильясов. Исегездә калдырыгыз. Айрат Ильясов. Зур рәхмәт. Сезнең каршыгызда җырлы, моңлы һәм дә сагышлы
Гөлнара Тимерҗанова. Хәйретдиновның тагын бер яңа җырын тәкъдим итәбез. Өннәремдә нигә килмисең?
кирәк булыр әле дип, кичкенә балаларга бүләгем далган идем. Менерсез әле балакайларым, җырамы? Менә Пенза өлкәсе Кузнек шәһәреннән килделәр. Дусларыбыз, рәхмәт. Рәхмәт зурлап килгән өчен. Рәхмәт зур иттереп. Рәхмәт. Чыннан да минем авылдашым Фәгыйлә абый. Рәхмәт сезгә. Уфадан ди сәлам алып килдем дип килеп төште. Рәхмәт, зур рәхмәт үзегезгә. Инде җырларыбызның Уфа дигәннән хөрмәтле дуслар, менә Ризан һәм Нәфисә Хакимовлар турында бик күп ишетеп беләсез. Аларның җырларын яратып тыңлыйсыз. Ә менә Нәфисә Хакимова шушы якты дөньядан китүенә инде менә күпмедер вакыт узды. Мин Нәфисә апаның үзе язган җырын җырларга булдым бүген. Аны инде искә алып, шушы җырны сезгә дә бүләк итәм һәм инде шушы җырны Нәфисә апага багышлыйм. Сулар ага. Сулары ага, кар суларыдыр. Бу җырларым йөрәгемнең яра суларыдыр. Сулары ага, ник ага микән? Синең дә йөрәгең шулай ут яна микән? Сулары ага, ник ага шулай ут яна микән? Сулары ага, су өсте тыман. Ярсудан йөрәгем минем ярылыр сыман. Сулар ага, ник ага микән? Синең дә йөрәгең шулай ут яна микән? Сулар ага, ник ага микән? Синең дә йөрәгең шулай ут яна микән? Сулары ага, чайкала кара. Соңгы тапкыр җырлыйм кебек суларга карап. Сулар ага, тибрәлә дулкын. Дулкын өзгәләнәм, бәхеткә булсын. Сулар ага, тибрәлә дулкын өзгәләнәм, бәхеткә булсын. Дулкын өзгәләнәм, бәхеткә булсын. Әтнә җигете. Шулаймы сез дә, Гөлнара? Зур рәхмәт дуслар. Чәчәкләрегез өчен рәхмәт. Бәйрәм өчен рәхмәт. Ох, нәйт. Казан егете. Рәхмәт.
Зур рәхмәт. Без инде Ринат Муслимов белән һәм Зөфәр Хәйретдинов белән җыр иҗат иттек. Мин бу җырны рәхәтләндереп, чын күңеленнән башкарам. Дәү әни дип атала җырыбыз. Дәү әниләр, сезгә. Йолдыз диме, кояш диме. Канны мине күзең белән, айырдың карасыннан. Адашыңны эзләп тапсин, мең күзләр арасыннан.
Бер кешедә белми торган күңелем мәте бул. Минем өчен гади түгел, әкият егете бул. Йолдыз димә, кояш димә, алтында көмеш димә. Ничек барман шулай ярат, бары шул килешкенә. Йолдыз димә, кояш димә, алтында көмеш димә. Ничек барман шулай ярат, бары шул килешкенә. Танны мине күзең белән, аертын карасыннан. Адашыңны эзләп тапсин, мең күзләр арасыннан. Йолдыз димә, кояш димә, алтында көмеш димә. Ничек барман шулай ярат, бары шул килешкенә. Йолдыз димә, кояш димә, алтында көмеш димә. Ничек барман шулай ярат, бары шул килешкенә. Ничек барман шулай ярат, бары шул килешкенә. Бары шул килешкенә. Гөлнара Тимерҗанова һәм Гөлнара җыр театры. Гөлнара Тимерҗанова. Рәис Ханнанов иҗат иткән җыр «Төш син салкын чишмәләргә». Төш сине салкын чишмәләргә, йөрәгеңдә ут янса, тик сүндермә ул ялкынны, сөю аны кабыса. Салкын чишмә буйларында аны очратырсың син, йөрәгеңне яндырганын, кабызганын,
төшсен салкын шишмәләргә. Йолдыз Шакирова. Без концертыбызны дәвам итәбез, кадерле дуслар. Фәнис Яруллин сүзләренә иҗат ителгән Барлылар җырын сезгә тәкъдим итәбез.
Барсандуға жырлап кетті Язғы болында Ойладық бәғітнің зоры Барлы болуда Ғымырның асылы да бит Бәғітлі болуда Исімді, иркем исімді Язларының ең яқты кешінде Бұлбұлар сайрашып тұрдылар Йөрәкләр қауышқан мезгілде Біздің еріннәр ерінге қушылған түні Йөрәкләр сайрар құш болып ұшынған түні Қияллары қошылған еді мәхәббәт деңгізіне Исімді, иргәм исімді Язларының ең яқты кешінде Бұлбұлар сайрашып тұрдылар Йөрәкләр қауышқан мезгілде Көйін шағығыздан да сіз айрылмағыз қарлылар Қарлылар көбірек болған сайын кемірек бола зарлылар Қияллары қошылған еді мәхәббәт деңгізіне Исімді, иркем исімді Язларының ең яқты кешінде Бұлбұлар сайрашып тұрдылар Йөрәкләр қауышқан мезгілде Иркем исімді Язларының ең яқты кешінде Бұлбұлар сайрашып тұрдылар Йөрәкләр қауышқан мезгілде На-на-на-на-на Язларының На-на-на-на-на Бұлбұлар сайрашып тұрдылар Йөрәкләр қауышқан мезгілде Марина, Алсу, зор рахмәт. Менә бит алар. Зор рахмәт. Зор булыбыз, бәхетле булыбыз. Инде дусларым, шушы язгы матур кичләрдә Өметтем үзмәдем дигән җырымны үзем язган җырымны башкарам. Фәнис Яруллин сүзләре. Гөле көттем, эзләдем, өметне үзмәдем, сине килер юлларына, гөлләргә бизәдем, сине юк
шоу. Зур рахмат. Ой, зур рахмат. Мин синеке, син минеке дигән җырны җырлыйбыз. Мин сөйлим сезгә дусларым, мәхәббәт утында янганам, сагышлы да, назлы да, сөюнең булганым. Язларда вәгъдәләр бирештек, гомерне бергәләп үтәргә. Син минеке, мин синеке, гомергә. Син минем өчен, мин синең өчен. Яралганбыз әйдә икәү, китик икәү, үреләргә меник. Син минем өчен, мин синең өчен. Яралганбыз әйдә икәү, үреләргә меник. Күзләреңне күзләремә төбәп, йөрәгеңне йөрәгемә бәйләп, мине сөйдең, минем вәгъдәләремне алдың. Ярат мине генә бүген дидең, сагыш утында янма җаным дидең. Син бит минем бердән берем диеп назладың. Син минем өчен, мин синең өчен. Яралганбыз әйдә икәү, китик икәү, үреләргә меник. Син минем өчен, мин синең өчен. Яралганбыз әйдә икәү, үреләргә меник. Әйдә икәү, китик икәү, үреләргә мәхәббәт юк дип әйтмәгез, бар ул дөньяда. Рәхмәт дусларым. Зур рәхмәт. Зур рәхмәт дуслар. Җегетләребез, кызларыбыз, барыгызга да алкышлар. Без өйдә буран булмасын дигән җыр иҗат иттек. Тыңлап карагыз әле.
ашыкма, уйлап кара. Кабат ялгыш, кабат сагыш, гомер бит узып бара. Аңлаешсыз яшәекләр, үкенечкә калмасын. Тышта буран булса булсын, өйдә буран булмасын. Аңлаешсыз яшәекләр, үкенечкә калмасын. Тышта буран булса булсын, өйдә буран булмасын. Аңлаешсыз яшәекләр, үкенечкә калмасын. Тышта буран булса булсын, өйдә буран булмасын. Аңлаешсыз яшәекләр, үкенечкә калмасын. Тышта буран булса булсын, өйдә буран булмасын. Тышта буран булса булсын, өйдә буран булмасын. Ринат, спасибо. Зур аплодисментлар. Зур рахмат, дуслар. Өйдә буран булырга язмасын, дуслар. Ренат абый, сиңа үзеңә дә өеңдә буран чыкмасын. Алла сакласын. Гомерләр бер генә яшәп калырга кирәк, дуслар. Рәхәтләндереп, матур итеп. Ömürler birilek kişiye bir gene
Зур рәхмәт. Зур рәхмәт, дусларым. Зур рәхмәт сезгә, иҗатташ дусларым. Зур рәхмәт. Алкышларның зурысы сезгә, дуслар.